2024 ел Башкортстанда һаулык мөмкинлекләре сикләнгән кешеләр хакында хәстәрлек елы дип игълан ителде. Ошо уңайдан республикала инвалидтарды социаль яклауга юнәлтелгән закондарды, кануниятты камиллаштыру буенча эшче төркем булдырылды. Бүген мәгариф системаһында нинди үзгәрешләр таләп ителә? Һаумагыз эфирда интервью студияла Лилия Максутова һәм бүгенге кунагыбыз Өфе кала хакимиятенең мәгариф идаралыгы мәктәпкәсә белем бирү һәм кадрдар менән тәэмин итү бүлеге җитәкчесе Әнисә Гыйбадулла кызы Баймөхәммәтова. Һаумагыз Әнисә Гыйбадулловна. Һаумагыз. Мөмкинлекләр сикле балалар өчен балалар баксаһында нинди шарттар тудырылган? Гомумән Өфе калаһында ундай балалар күпме? Әлбәттә, һорауыгыз бик актуаль. Бүгенге көндә мөмкинлекләре сикленгән балаларның саны арткандан арта бара һәм улар айрым үзләренә карашты таләп итә. Бүгенге көндә Өфе калаһында уларга ярдәм итү системаһы яйга һалынган дип әйтергә була. Безнең Өфе калаһында мөмкинлекләре сикленгән балалар белән эшләүдән берничә юнәлештә эш алып барыла. Ул тәүгеһе әйтер инем, ул махсус балалар баксаһы, ул электән килгән бит инде балалар баксаһы, ул традицион дип әйтергә була. Балалар баксаһына балалар йөриләр. Мәсәлән, bir rayonda, bir баксала, bir авыру буенча гына бакса төзеп, шунда ул бүтән каланың балалары шунда йөри. Бұл әлбәттә һәйбәт, чөнки ул баксала төрле уңайлыктар булдырылган, специалистлар эшләйләр бит инде. Әмма ләкин ата-әсәләрен өчен бик уңайһыз, чөнки ул баксага бакаланың икенче осыннан алып барыр өчен бик күп вакыт таләп итә, бик уңайһыз. Шуның өчен бына безнең калала икенче юнәлештә эш алып барыла. Икенче юнәлеш инде һәрбер микрорайонда, районда төркемдәр булдырырга, дөем белем бирү учрежденияларында берничә төркем, төрле диагноз буенча авырган балалар өчен айрым төркемдәр булдырыла. Улары ата-әсәләр өчен уңайлырак, чөнки өйнең эргәһендә үзенең балаһына белем бирә ала. Шулай ук бүгенге көндә бик актуаль бит инде инклюзив белем бирү. Бүгенге көндә без балаларды дөем бирү төркемдәренә урынлаштырабыз. Балалар баксаһына килә икән, берәр диагноз белән бала, мөмкинлеге сикленгән бала, без ул балага шарттар булдырып, ул балага белем бирергә тиешбез. Менә шундый эшләр башкарыла бүгенге көндә. Менә шундый бала килде икән дөем төркемгә, уны урынлаштырдылар. Артабан нинди эш алып барыла? Улар менән эшләү өчен тәрбиячләр махсус укулар үтәме? Әлбәттә, бала килде, менә шунда инде башлана балалар баксаһында авырлыктар, чөнки күп эшләр эшләргә кирәк. Иң беренче шарттар булдырырга кирәк ул бала өчен. Икенчедән, тәрбиясен укытырга кирәк, уга махсус белем бирергә кирәк. Өченчедән, айрым программага төзергә кирәк. Ул программадан карап индивидуаль маршрут төзергә кирәк ул балага. Шуннан гына ул баланы кабул итеп, уны был төркемдә тәрбияләй башларга кирәк. Демәк, мәктәпкәсә белем бирү учреждениеһендә ла тәрбиячеләргә лә үзләренең белемен камиллаштырырга кирәк, зур эш башлана ошо вакыттан алып. Ошо вакыттан башлана. Һәм бuna балалар баксаһына инклюзив төркемгә йөри алуын кемдәр билдәләй? Инклюзив төркемгә бұл эш баланың әгәр дә һаулыгында проблема бар икән, ул тәүдә бит инде поликлиникадан башлана. Бала үзенең педиатрына бара, ул ниндидер учетка алына бит инде. Шуннан ул бала педиатр әлбәттә әйтә, һезгә комиссия, махсус комиссияга барырга кирәк. Унда педагогтар, психолог, медиктар, махсус комиссиялар ул баланың карайдар һәм дә улар юнәлтмә бирәләр балалар баксаһына. Һеҙҙең бына шундай диагноз, шул районда, шул урамда шундай бакса бар, һеҙҙе ул баксала алып, һеҙгә белем бирергә мөмкинселектәре бар дип ебәрәләр. Ул традицион ысул, шулай ук бүгенге көндә был һорауга бит инде бик
игътибар зур. Мына без үзебезнең мәгариф бүлегендә без шундый системаны эшләп алдык. Без тура бәйләнештә ана шул махсус комиссия менән аның Ләйсән Зиннуровна безгә тура ебәрә шундый балаларның списогын. Мына шул балага шундый төркемдә урын кирәк дип. Мин ул балаларның списогын сразу районнарга ебәрәм. Яшәгән урында ул бала Каһир районында яшәй, шул районга ебәрәм специалистка. Шул баланы карайдар да, ул баланы үзләренең өенә якынрак берәр төркемгә үзенең юнәлеше буенча урынлаштыралар. Әгәр дә бына ата-әсә балаһын инклюзив төркемгә йөри ала дип ышана икән, әмма аның һаулыгында ниндидер җитешсезлекләр бар икән, ул кайда мөрәҗәгать итә ала шу инклюзив төркемгә урынлашу өчен? Мына әйтеп үткәнемчә, үдәләренең яшәгән урындагы районның мәгариф бүлегенә дә һәрбер районда специалист бар. Мәктәпкәчә белем бирү буенча. Шул специалистка мөрәҗәгать итһә, ул артабан ярдәм итә. Һәм республикала гомумән Өфөлә шундый балалар күпме инклюзив төркемгә йөрүчеләр һәм бүген кызганычка каршы мөмкинлекләре сирле балаларның саны кызганычка каршы арта. Әмма шулай да улар йөри ала икән балалар баксаһына, уларны йөртергә тырышалар бит инде. Бүгенге көндә менә безнең Өфө калаһында 4000-дән артык бала махсус белем ала. Улар 4000-дән артык, улар махсус баксаларда ла йөриләр, махсус төркемдәрдә ла йөриләр, һәм шулай ук инклюзив белемдә алучылар менә шулай түгел. Әгәр дә баланың диагнозы дөйем төркемгә йөрергә мөмкинлек булмаһа, артабан ул бала нимәше, ул өйдә каламы, уны ата-әсәһе үзе өйрәтергә мәҗбүрме? Әллә улар өчен махсус программа уйлап сыгарылганмы? Әлбәттә, андый балалар бар. Кызганычка каршы, безнең Өфө кала хакимияте үзенең карары менән шундый проект эшләгән, өстәлмә бирү проекты 3 яшьтән 8 яшькә тиклем балалар өчен, инвалид балалар өчен. Ул балалар килеп балалар баксаһына белем алырга мөмкин. Атаһы ул балалар әгәр дә баксага йөри алмый икән, тимәк ул мохтаҗ ата-әсәһенең каравында. Ул ата-әсәһе менән бергә килә, психологның дәресен үтә, логопедтың дәресен, шулай ук башка педагогтарның, дефектологның дәресен үтеп, шундай үзенә белем ала. Ул 3 сәгать тирәһе вакытты ала инде. Шундай программа килеп әсәһе менән укыйда, кайтып китә. Менә шундый программа бар. Шуннан тагын да безнең тагын да бер юнәлеш бар. Кыскасы режимда эшләүче төркемдәр. Ул төркемдәр 3 сәгатькә авыр диагнозлары булган балалар ул баксага килеп 3 сәгать шулай ук ул дәрес алып кайтып китергә мөмкинлекләре бар. Шундый программалар бар. Димәк, ошо 3 сәгать эчендә бала тулыһынча тәрбиясе карамагында һәм ата-әсәнең бер аз булса ла вакыты бар. Шулай бит? Шулай була инде. Ну, ата-әсәнең инвалид балаларга игътибар бар инде безнең. Чөнки ата-әсәләргә сынап та берничә сәгатькә калдырып китү бик мөһимдер инде. Менә мәсәлән, шәкәр диабеты менән авырган балалар өчен без үзебезнең Өфө калаһында төркем астык. Ата-әсә килдереп балаһын калдырып китергә мөмкинлеге бар. Унда бит инде берничә сәгать һайын кандың, шәкәрдең кимәлен үлчәп торырга кирәк, вакытында ашатып торырга кирәк. Шуның өчен ул бик ответственный эш дип әйтәм. Шуга ондай балаларды менә без кабул итәбез, шул төркемгә ата-әсә тыныс кына ял итәргә мөмкинлеге бар. Ул төркемдә безнең медсестра һәр вакыт үлчәп тора бит инде. Махсус укытылган тәрбиячеләр менә ошо шәкәр авыру менән авырган балаларды карайдар. Менә шундый мөмкинлек дә бар. Әгәр дә ул төркемгә эләгергә теләүчеләр бар икән, безнең бүлеккә мөрәҗәгать итһәләр, без юллама бирәбез ул төркемгә. Өфө калаһының мәгариф бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һәм бына инклюзив төркемдәргә нинди диагнозлы балалар йөри? Инклюзив төркемдәргә
мөмкинлекләре сикләнгән балалар дип әйтәйек. Улар безнең күз авырулары менән киләләр. Шулай ук кишетү һәләте кәмегән балалар киләләр. Ә бигрәк тә күп телмәр үстерү проблемаһы менән киләләр балалар. Улар өчен махсус бик күп төркемнәр булдырылган. Авыр һөйләшкән балалар бар. Еңелрәк проблемаһы бар. Улар бүленеп, берничә төркемнәрдә бына улар киләләр безгә. Шулай ук бала церебраль параличы менән балалар киләләр. Шулай ук безгә Даун синдромы менән киләләр. Шулай ук аутизм спектрында булган проблемалы балалар да бездә бик күп. Бuna балалар арасындагы мөнәсәбәтте кем көйләй, тәрбиясе караймы, тәрбиясе әйттегез бит инде махсус укулар үтә дип. Шулай да мөнәсәбәтләр төрле булырга тиеш. Кайһы балалар моны үзләренә кагылганын яратмый бит инде. Шулай да бuna бу кемнең җаваплылыгы? Күбрәк ата-әсәнеңме, әллә шулай да тәрбиячләрнең иңенә шундый зур җаваплылык ятамы? Ата-әсәнең җаваплылыгы әлбәттә бар. Әгәр дә безнең кулга килеп эләгә икән бу бала, баксага килгән икән, бөтен җаваплылык безнең кулда. Балалар баксаһындагы тәрбиясенең, мөдирнең һәм башка бөтен специалистларның кулында. Без улның өчен җавап бирәбез. 2024 ел Башкортстанда һаулык мөмкинлекләре сикле кешеләргә хәстәрлек күрсәтү елы дип игълан ителде. Гомумән республикала фукалаһында шундый категория кешеләр өчен игътибар артамы елдан ел һәм менә соңгы 2 ел эчендә шундый зур матур төркемнәр булдырылды дип әйттегез. Игътибар әлбәттә арта, чөнки ихтияҗ күп. Ихтияҗ булгач, без ул юнәлештә эшләйбез. Бына соңгы 2 ел эчендә генә без 11 төркем астык аутизм спектрында проблема булган балалар өчен. Ул төркем безнең берәү генә ине 2011 елда асылган. Аннан ничектер бул һорау икенче планга китте. Менә хәзерге вакытта ихтияҗ күплектән без бул төркемнәрдә астык. Менә шул 1-2 ел эчендә генә 11 төркем асылды. Һәм дә бүгенге көндә без ихтияҗды тулыһынча үтәнек. Әгәр дә теләүчеләр тагын була икән, алар безгә бүлеккә мөрәҗәгать итәләр икән, без тагында ондай төркемнәрдә асырга әдербез. Шулай ук без Мына был шундай ел бит инде. Шулай ук без телмәр үстерү буенча проблемалары булган балаларның ханы күбәя. Ул төркемнәрдә дә өстә бастык. Быелгы 11 төркем астык тагында анын. Шулай ук Даун синдромы өчен астык төркем. Бұл диагноздар һәр береһе үзенә карата ниндидер игътибар таләп итә бит инде. Шулай бит һәм шуны билдәләп үтеринем республикала балалар өчен менталь сәламәтлек үзәге асылды бит инде. Унда балаларны бушлай дәвалап диагноз куя алалар. Әңгәмә өчен рәхмәт, Әнисә Габадулловна, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без менталь сәламәтлек һәм инклюзив белем бирү турында һөйләштек. Бездә кунакта Фукала хакимиятенең мәгариф идаралыгы, мәктәпкәсә белем бирү һәм кадр менән тәэмин итү бүлеге итәкчесе Әнисә Баймөхәммәтова булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Эфирда сорашканга тиклем.